Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Юлларны тиешле дәрәҗәдә чистартмыйлар. Чаллы ТВ Кайнар элемтәсенә шәһәрдәшләр зарлана. Урынга Мәргән Файрушина чыкты. Шартлау һәм янгыннарны булдырмау яхшы. Чаллыда газ җайланмаларын тикшерү дәвам итә. Чаллыда 3 урында авыл хуҗалыгы ярминкәләре эшләде. Ипподромдагы ярминкәдәге товарлар, азык-төлек аларның бәяләре турында Римма Султанова. Юллар чистартылмый. Чаллы ТВның Кайнар элемтә телефонына монда иштәлектәге хәбәрләр килү дәвам итә. Әйтик, Зәп бистәсендә яшәүчеләр Жуков урамындагы сәүдә үзәгендә машина кую майданчыгы чистартылмый дип зарлана. Колея булу сәбәпле автомобильләр еш бата, аларны этеп я тартып чыгаралар ди алар. Урынга Мәргән Файрушина чыкты. Сәүдә үзәге янындагы машина кую мәйданчыгына килергә дә өлгермәдек, шундый күренешкә тап булдык. Юлдагы колеяга баткан автомобильне берничә ир-ат этеп чыгарырга тырыша. 18-нче комплекста яшәүчеләр сүзләренә караганда, мондый хәлләр биредә көн саен булып тора. Каждый день ребята толкают, не чистится. В общем, очень плохие условия. И для водителей жалко, и машины жалко. Әлеге сәүдә үзәге күптәннән эшләми булып чыкты. Шуңа күрә бу урынны чистартмыйлар дигән фикердә шәһәрдәшләр. Менә юк шул. Монда хозяин юк бит. Хозяин булмаганга бик карамыйлар. Кар явып торгач чистартмагач уңайлы түгел инде. Күреп торасыз үзегез. Шакыр. Чистартылмаган юллар ишек алларында да зур проблема. Сарман тракты 17 адресы буенча урнашкан йорт каршында олы тирән күлдәвек барлыкка килгән. Здесь у нас на Зябе еще более-менее помогает, солнышко тает, а проедете в 17-й комплекс нового города, там просто не проехать на низкой машине. Алга таба көннәр тагында җылытачагын исәпкә алганда, мондый күлдәвекләр көннән-көн арта барачак. Мәргән Файрушина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне проблема борчаса ки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең Кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Буз ярылып, 10 балыкчы бата язган. Әлеге хәл 15 мартта җомгадан шимбәгә каршы төндә Кама елгасының Түбән Биефында була. Бәлә турында хәбәр 112 номерына 23 сәгать 40 минутта килеп ирешә. Коткару операциясендә гадәттән тыш хәлләр министрлыгының 14 хезмәткәре һәм ашыгыч ярдәм күрсәтү бригадасы катнаша. Бәхеткә зыян күрүчеләр юк. Коткаручылар белдерүенчә, Түбән Биеф иң куркыныч урыннардан санала. Биредә балык тоту тыела. 10 рыбаков нуждались в помощи. Спасателям из ЗПСО номер 6 данные рыбаки были доставлены к берегу. Соответственно, в выходные дни были проведены у нас профилактические рейды. 9 человек были привлечены к административной ответственности. С 4 людьми также были проведены профилактические беседы. Газ җайланмаларын тикшерү дәвам итәчәк. Бүген җитәкчеләрнең эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә шулай дип белдерделәр. Узган ел 500-дан артык фатирда хезмәткәрләр техник карау үткәрә алмаган иде. Кемдер өйдә юк, кемдер исә җаваплы затларның йортына үткәрми. Хәзер бу эш 100% башкарылды дип хисап тота белгечләр Ләйсән Ханова дәвам итә. Магнитогорскида торак йортта шартлау булганнан соң бөтен ил буенча газ җайланмаларына контроль көчәйтелде. Узган ел Чаллыда хезмәткәрләр 553 йортка керә алмаган иде. Хәзер мәсьәлә хәл ителде дип белдерде Чаллы газ оешмасы җитәкчесе. У нас организован совместно с МЧС, жилищной инспекцией и соцзащитой и органами МВД совместная группа дополнительную работу организовали. И вопросы есть, вопросы они в рабочем порядке решаются. Чаллыда да 3 ел элек 23-28 йортында газ шартлады. Ул чакта бәхетле очрак аркасында гына корбаннар булмый калды дип белгечләр. Газ җайланмаларын тикшерү саны өчен генә булмасын дигән фикерен җиткерде шәһәр мэры. Раньше это было листок бумаги, тягу проверяли, да? 20-30 лет тому назад. Сегодня вы достаточно квалифицированная, технически оснащенная, солидная организация, поэтому у вас есть все технические средства для того, чтобы все регламентные работы в жилом фонде соответствующим образом на высоком уровне отработать. Газ җайланмаларын тикшерү алга таба да дәвам итәчәк. Имин булмаган гаиләләр, исәптә торучылар, 70 яшьтән өлкәнрәк ялгыз кешеләр исемлеге булдырылган. Тикшерү нәтиҗәләре буенча җаваплы затлар атна саен башкарма комитетта хисап тотачак. Ләйсән Ханова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар.
Шолуда барлығы 118 мыңнан артық 18 яшкәчә бала яши, оларның 78% тулы гаиләләрдә тәрбияләнә, 21%-ын әниләр ялгыз тәрбияли. 1%-ында бары тик ата кеше генә бар. Башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Рамил Халимов белдерүенчә, 39 гаиләдә әниләр эшкәчелек буенча исәптә тора. 500-га якын гаилә имин булмаганнар исемлегендә. Аларда балалар язмышы аеруча зур игътибар сорый ди белгечләр. Гаилә сүзенең мәгънәсен һәркем үзенчә аңлый. Ятим балалар өчен ул кайчанда булса чынга ашачак хыял, өмет. Әти-әнисе шайтан суы белән дуслашканнарга бер тиендә кадере дә булмаган сүз. Атату бердәм дус гаиләң булу зур бәхет. Гаиләләрдә бала белән җанлы аралашу җитми дигән фикердә экспертлар. Әйтик, анализ күрсәткәнчә, эш көннәрендә әти-әни балага уртача алганда нибары ярты сәгать тирәсе вакытын бирә. Ял көннәрендә 2 сәгать 20 минут тирәсе. Кызганычка, күп кенә гаиләләрдә бала белән вакыт үткәрү, телевизор карау, интернетта утыруга кайтып кала ди белгечләр. Шимбә көне Чаллыда Шурында авыл хуҗалыгы ярминкәләре үтте. Җирле җитештерүчеләр яңа суелган ит, йомырка, бәрәңге, бал һәм башка төрле азык-төлек саттылар. Ипподромдагы ярминкәдә хәтта яңа бал да бар иде. Чаллы фермеры умырталарын кышка җылы якка илтеп куя да, март аенда аннан яңа бал суыртып алып кайта икән. Продукциянең сыйфаты яхшы, бәяләре дә кулай, күпчелек сатып алучыларның фикере шундый. Рима Султанова сюжеты. Ярмингәдә иң күп сорау иткә. Сыер итенең килосы 280 сумнан башлана, дуңгыз ите 230 сумнан. Сайлап алу мөмкинлеге бар. Ит беткәч килеп алып беребез менә шулай торып. Авылда свежий ит постоянно уляга яхшы. Итне төрле районнардан алып килгәннәр. Актаныш, Минзәлә, Менделеевский. Фермерларның күбесе биредә кыш буе саткан. Бу ярминкәләр бик уңайлы җитештергән продукцияның төп реализацияләү урыны булып тора. Ярминкәдә сатыла торган ит 2 тапкыр тикшерү уза. Башта районда, сою цехында, аннары биредә алып килгәч. Монда килгәч, повторный осмотр ясап чыгам мин. Иң беренче мин документларын тикшерәм, итләрен тикшерәм. Аннан тотаналар раскладывать итәләр сатырга тотаналар. Чабырга, сатырга. Мензәлә фермер Инсаф Адиев гаиләсе белән кыш ите, йомырка, сөт сата. Алып килгән товар атнадан атнага сатылып бетә. Кешегә яңаны гына тәкъдим итәбез. Мондый ярминкәләр җитештерүчеләр өчен бик кирәк, ди хуҗа. Ярминкәдә менә бу 8 килограммлы чиста кабак кебек ризыклардан тыш, тәнгә шифа бирә торган әйберләр дә алырга була. Мәсәлән, Мензәлә урманнарында үскән каеннан себерке. Ярминкәдә балда бик күп. Юкә балының килосы 400, шәшкә балыныкы 300 сум тора. Ә менә бәрәңге бик аз. Күрәсең, халык аны көздән күп итеп алып куйган. Хәзер аның 5 литрлы чиләге 100 сум. Ипподромдагы ярминкәдән эшмәкәрләрдә сатып алучылар да канәгать. Сәүдә рәтләре күп, бушлай. Машина кую урынында иркен. Чаллыда авыл хуҗалыгы ярминкәләре һәр шимбәдә 3 урында эшли. Төзүче стадионы, Южный агропаркы һәм ипподром. Рима Султанова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бу сезгә ишкәрсез соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Неделя детства Вессон. Только с 19 по 25 марта на весь ассортимент Фруто Няни и Агуша скидка 30%. Требуется консультация специалиста. Спешите, количество товара ограничено. Не является публичной офертой. Подробности в гипермаркетах Эссон и на essen.rf. Эссен. Пап, что с тобой? Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 78 03 03.